Бу атнаның календар датасында 9 октябрь бүтін дүния почта көне буларак билгеләп үтелде. Мәгълүмат аралашу чарасы булып барыбызның эшендә, тормышында интернет, компьютер, кәрәзле телефон хакимлек итә башласа да, халкыбыз гадәти почта хезмәтеннән башка яши алмый әле. Абунә компаниясе старт алган бу көннәрдә үзләре дә җиң сызганып хезмәттә алар. Тармак куйган максат, бурычлар, планнар да күз уңында. Барысында ничек тормышка ашырулары хакында хәбәрчебез Раилә Галявина кызыксынды. Саба район ара почта бүлеге җитәкчесе Рафил Захидуллинның эш иртәсе планеркадан башлана. Бүлекләрнең җаваплы хезмәткәрләре белән яңа көнне киңәшләшмичә башлап булмый. Замана ал шартлары нигезендә республикада почта бүлекләрен берләштерү алып барылды. Шул вакытта Саба районында Балтач, Орша, Әтнә, Теләче почта бүлекләрен үз канаты астына алып район ара статусын алды. Рафил Захидуллин кулы астында хәзер 525 кеше эшли. Bütün rayonlarda da, bütün avullarda da diyelim halk sonu bir uğruvinde artmasa da bir uğruvinde durur. Küp iler tüzüle, yanı oranlar buldurlar bitinde. Şuna da karamastan подписка sonu biz hani Urşetçe'nin проходимость diyelim почтальонlarının yürü arası orta, lakin подписка yazılı yıldan yıl kimi var. Bu respublikanın tendensiya. Но biz şuşu bizim классына кергән районнар дип әйтик инде, бигрәк тә Саба подписканы елдагы уровеньны тутырга тырышабыз. Без республикада горурланып әйтә алам, иң укый торган район. Республикада бер кеше башына чыга 7 сум подписка. Ә бездә ул 77 сум. Әйтик, мен мактанып та әйтә алам, İkinci uruna baratan Kukmara rayonu, алар тоже укый торган район, безгә терәп тора торган район. Аларның бер кеше санын башына чыга 59 сум. То есть без явный отрыв белән барабыз дип әйтергә була. Халык бездә укый. Ләкин газет санына карата елдан ел тиражлар кими. Үзе безнең район газетен алсак, нинди генә шаралар уздырып карыйбыз. Нинди генә спорт мероприятиеләрендә, сабан туйларда ниндидер призовой фондлар булдырып карыйбыз. Ләкин шуңа карамастан елдан ел Саба таңнары газетасының тиражы кими. Бу әлбәттә тискәре йогынты ясый безнең район газетында да һәм безнең эшкә дә инде. Әйтергә кирәк, без бит район газеталарына эшләмибез бит әле. Башка төрле күп мәдәни чыганаклар белән эшлибез. Һәрберсе дә шул ирек мәйданы дип алыйк, мәсәлән, Акшарлак дип алыйк, мәсәлән, аларның да елдан ел тиражлары кими. Халык укудан читләшә. Bu инде бик тискәре йогынты, элек-электән әйткәннәр, теге безнең алдагы буын кеше укымышлы, белемле булырга тиеш дип. Моны хәзер яшьләр үзенчә аңлый, теге укымышлы дигән сүзне интернеттан, телефоннан, башка чыганаклардан белеп, безгә нәрсәгә газет дигән фикер йөртәләр. Бу дөрес фикер түгел. Кеше укысын иде, язылсын иде. Шуның аркасыннан нарсын почтальоннарның Шүнкелек барлыкка килә, кеше язылмый, кеше укымый дигән. Электән почтальоннар һәр өйдән һәр өйгә яздырып җыелганнар подписканы. Хәзер алай түгел. Бер урамда әйтик, даже 3-4 кенә кеше язылырга мөмкин. 5-6 булырга мөмкин. Или алдагы периодта 3-4 газетка язылган кеше бусына мин 2-гә генә язылам дип әйтергә мөмкин. Менә шушындый минуслары бар инде. Почта хезмәте аша халкыбыз газета, журнал, хат, посылка, бандероль, телеграмма ала яки җибәрә, түләү счетлары алып, газга, электр энергиясенә, телефонга, коммуналь хезмәт түләүләрен башкара. Шулай ук пенсияләр, пособие, субсидияләрнең барысы да диярлек, кредит, налог, ГИБДД штрафлары һәм башка түләүләрнең күпчелеге почта почтальоннар аша башкарыла. Бер вакытта алар финанс юнәлешендәге эшчәнлекләрен дә киң җәелдерәләр. Почта банк, карталар ачу, вкладлар бирү, милек, транспорт иминиятләштерүләрдә шулар исәбендә. Халык кулына язылган газета журналлары, түләү квитанцияләре көннең икенче яртысында гына килеп җитсә дә, аларны почта бүлегендә иртүк кабул итәләр. Сортировка бүлеге башлыгы Екатерина Шаяхмәтованың эш сәгатьләре иртәнге 6-да башлана. Шул сәгатьтә Казаннан почта машинасы килеп җитә һәм бүлектә урак өсте башлана. Барлык басма матбугат, язма корреспонденция исәпкә алына. Саналып почта бүлекләренең тартмаларына салына. Атнаның 6 көнендә дә биредә шулай эш кайный.
Бу арада почта бүлекләрендә 2024 елның 1нче ярты еллыгына язылу кампаниясе башланып китү белән ыгы-зыгылы көннәр. Шәхси затлар белән беррәттән юридик затлар, ягъни оешмалар да бу чарадан читтә калмый. Алар белән эшләү Миләүшә Кириллова җаваплыгында. Күп оешмалар инде безнең языла. Алар иң беренче чират безнең сабатаңнарына язылалар инде. Һәм үзләренең эшләренә кагылышлы газет журналлар алалар. Yazılalar indi. Мәктәпләр, например, үзләренең мәктәпкә кагылышлы темалар белән инде. Садиклар инде балалар темасына кагылган газет журналларга язылалар инде. Планнар инде безнең әз дип әйтмәсем, газет журналларга язылу елдан ел кыйнлаша, конечно. Бәяләр дә артып тора бит инде. Но шулай да планнарны үтәп барабыз инде, үтәргә тырышабыз, оешмалар белән элемтәдә торабыз инде. Участоклап бүленгән Саба зонасында 8 почтальон эшли. Атнаның 5 көнендә алар халыкка почта тараталар. Сумкаларын тутырып чыгып киткәнче, башта биредә барысын да тәртипләп, санап, язып чыгалар. Бу көннәрдә салым хатлары белән сумкалары тагын да авырая. Йөрисе чакрымнары күп. Пенсия таратканда эш сәгатьләре дә озая. Бүлек җитәкчесе Гүзәл Нурлина тиененә кадәр санап биргән пенсия акчаларын шулай ук төгәллек белән ияләренә илтеп тапшырасы. Почтальоннарның эшен җиңел дип булмый. Бухгалтер да, кибетче дә, психолог та алар. Почтальон эше бик авыр хезмәт. Бик күп җиргә кирәк, бик күп кешеләр белән аралашырга кирәк, вакытында бирергә кирәк. Бик авыр хезмәт дип хәрәкәттә инде. Мин үзем пенсионер, миңа хәрәкәттә ярый. Но җиңел дип әйтә алмыйм, авыр хезмәт. Килүчеләр, эшкә килүчеләр бик әз, почти килмиләр дә. Авыр бит, вакытында барысында эшләргә кирәк, җилдә, җаңгырда, погода бит, җаңгырда, җилдә вакытында бирмичә булмый. Җаңгырлар, хәзер менә кыс җитте, җаңгырлар җавып тора, кыш җитсә, әле тагын аяк аслары да бик таеп тора. Кыш көне дә җилләр була инде, карлар җава, бураннар була, шул вакытларда да безгә барып бирергә кирәк, вакытында тырышырга кирәк. Тырышмасаң да булмый, эшкә килгәч тырышырга кирәк, вакытында бирергә. Сумкасын тутыруга Ризада ханым хуҗалыкларга ашыга. Аны һәр өйдә көтеп торганнарын ул белә. Район газетасы тараткан көннәрдә аеруча да үзебезнең яңалыкларны кочагына җыйган Саба таңнарын яратып укучылар булганда, аларны шатландыру үзебезгә дә эшкә канат куя, ди Ризада апа. Рәфидә Әмир Миннехановлар хуҗалыгында почтальонны көтеп алалар. Лаеклы ялдагы өлкәннәргә почта әрҗәсенә килгән һәр хат, басма, мичтәге бәлеш кебек. Район газетасыннан башка алар яшәүләрен күз алдына да китермиләр. Гаилә Саба сулышы белән бер дулкында. Безнең бу районга килгәнгә 55 ел. Килгән көннән башлап район газетасын гел алабыз, рәхәтләнеп укыйбыз. Бүтән хәрефенә кадәр пенсиягә чыккач, ул безнең бөтенләй дустыбыз инде. Аңанча бик күп профессиональный газеталарыбызны аладырык, журналлар, фәнни популяр журналлар аладырык. Менә хәзер шушы газетабызны укып, хәрефенә кадәр бик яратып каршылабыз, бик яратабыз. Газета һәр вакыт чыгып торсын. Без аның хәбәрләре, район хәбәрләре белән яшибез, әле битараф түгел бер нәрсәгә дә картайсак та бик яратып каршылабыз. Һәр вакыт газетагыз булсын, һәр вакыт аны китерүчегез булсын. Почтальон газета журналларга ташламалы бәядән язылу мөмкинлеге бирүче декада дәвам иткән бу чорда үзе хезмәт итүче хуҗалыкларны яздыру эшендә алып бара. Бу нияттән газетаны нәшер итүчеләр дә кул кушырып утырмыйлар. Ә бу нәширләр сафын арттыруда үзләреннән дә көч куялар. Үзебездә авылда булабызмы, эш урыннарында булабызмы, объектларга чыгабыз, шулай бит халык белән аралашабыз, көндәлек тормышта булмасын. Һәр даим искәртеп әйтеп бару кирәк, халык белеп торсын. Чөнки эш мәшәкать дигән әйбер һәрбер кешенең үзенең профессиясына бәйле рәвештә белми дә калырга мөмкин, күрми калырга мөмкиндер. Шуның өчен инде халык арасында безнең тарафтан мәгълүмат җиткерү, радио, телевидение аша шулай алып барыла. Һәм бездә инде халык арасында әлеге
yazылу, газетаға yazылу бару турында һәр даим әйтеп, сөйләшеп барырга кирәк. 1930 елдан бирле нәшер ителүче район газетасы һәр чорда да үз эштәлегенә тугры хәлдә халкына хезмәттә. Менә инде 93 ел дәвамында ул әйдә халыкка хезмәткә, хезмәт эшендә йөзмәктә диеп укучыларның кулына килеп керә. Саба таңнарының иҗат коллективы да аны кызыклы, мавыктыргыч, бай мәгълүматлы итү өстендә тырышып эшли. Укучыларына яшь үзенчәлеге ягыннан якын килеп, һәр теманы кулашлый. Газета бүгенге көндә 1800 тираж белән чыга. 31 мең халкы булган район өчен әлбәттә бу бик аз күрсәткеч. Бүгенге көндә электрон чыганакларның артуы сәбәпле газетаның тиражы кими төшә. Минем инде безне бик борчый, сүздә бу беренчедән безнең эш урыныбыз булса, икенчедән бик борчыганы халыкның укымавы. Бу инде өлкән яшьтәге газета укучыларыбыз безнең бүгенге көндә дә генә әле газетага язылалар, укыйлар, республика газеталары булмасын, район газетасы булмасын инде. Менә яшьләрдә бу әйбергә сүлпәнлек сизелә. Минем әйтәсем килә, бүгенге көндәге электрон чыганаклар социаль челтәрләргә ышанып кына алга таба бару ниндидер билгесезлеккә бару шикелле тоела. Минем әйтәсем килә, газета укысаң, сөйләм телең, орфографияң, гомумән аралашу, ул инде синең кругозорыңны зурайта дип әйтәсем килә. Шуңа күрә без керәбез социаль челтәрләрдә, интернетта карыйбыз, мәгълүматлар күп. Әлбәттә, карыйбыз, күрәбез дә, шуның белән үзебезгә тиешлесен алганнан соң туктап калабыз. Ләкин аның күпчелек өлешен без укымыйбыз. Газета ул киресенчә, кулыңа алып тотып алганнан соң, аны укыйсың, карыйсың, яңадан кире әйләнеп кайтып, әгәр дә сиңа аңлашылмаган җирләре булса, я булмаса инде сиңа кирәк урыннары булса, аны кире алып яңадан укый аласың. Менә бу әйберләр бик зур этәргеч бирә безнең киләчәккә аңң фикер һәм сөйләшә алу, әңгәмә кыра алу, аралаша алу дәрәҗәсен үстерү өчен дип әйтәсем килә. Район газетасына әбүнә рәсмиләштерүнең 3 юлы гамәлдә. Почта аша килә торган басмага язылу октябрьдә дәвам иткән декада чорында 6 айга 894 сум 66 тиен. Редакциягә үзегез килеп ала торган булганда 540 сум. PDF форматында электрон газета 340 сумга чыга. Күргәнегезчә, укырга теләге булганнарга һәр яклап мөмкинлек булдырыла. Район ел язмасы, Саба таңнары һәр йортның көтелгән кунагы булса иде. Язылыгыз, Саба таңнары сезнең белән, сезнең өчен.